Исәмісіз эфирда Татарстан хабарлары сишәмбі күн яңалыкларын мен Айгөл Бәдретдинова җиткерермен. Күргән гадәт буенча чыгарылыш алдыннан Тасырның 100 еллыгы белән бәйле вакыйгаларны барлык. Бүгенге көн тарихка ниләр белән кирип калгансың? 1955 елның 18 августында Тасырның яңа Писмен авылы Лениногорский шәһәренә әйләнә. Татарстанда нефть тармагының үсеше бу җирлек белән бәйле. Район Лениногорский исемен алганчы ук Ромашкино авылы янындагы беренче нефть чыгару каланчасы 1948 елда шунда күчерелә. Бүгенге районда 90 мең кеше яши. 1982 елның 18 августы Кама аланы өчен истәлекле көн булып санала. Бу көнне Түбән Кама районында эшчеләр бистәсе барлыкка килгән. Ул Чулман елгасының сул як ярында урнаша. Анда Татарстан атом станциясын төзүчеләр яшәргә тиеш була. Тик 1990 елда Тасыр Югары Советы атом электростанциясе төзетмәскә дигән карар чыгара. Шулай да Кама аланы яшәүдән туктамый. Хәзер бүгенге яңалыкларга. Татар кешесенә һәйкәл, билгесез солдат каберенә чәчәкләр, галереяда Казан бизәкләре. Мәскәүдә Татарстан мәдәнияте көннәре уза. Чараларны Фәризә Мәҗидова күзәтте. РКБ ишекләрен ача. Куркытты. Беренче вакыт, естественно, куркыта. Республика клиник хастаханәсендә пациентларны планлы кабул итү башланды. Тулырак Рания Абдрахманова. Фатир алыр өчен ярты миллион сум акчаны бушка. Квартира бик зур, якты. Әлмәттә 154 гаилә ничек итеп ит уен уздырды. Филиза Әхмәдуллина күреп кайтты. Агач мәчетнең ачы язмышы. Вакыт узган сайын кешенең бәясен 2 тапкыр 50 миллионга хәтле күтәрде. Вологда өлкәсенә реставрациягә җибәрелгән агач мәчет һәм чиркәүне Татарстанга кире кайтардылар. Ни өчен аны төзекләндерә алмаганнар? Айза Шаймардан бүлек. Мәскәүдә Татарстан мәдәнияте көннәре төгәлләнә. Бүген вакыйгаларга иң бай көн иде. Иртән Химкин зиратында совет разведчигы якташыбыз Исхак Әхмәров белән аның хатыны Хелен Лоурига һәйкәл ачтылар. Тантанага президент Рөстәм Миңнеханов килде. Һәйкәл Татарстан тәкъдиме буенча куела. Президент бүген тагын берничә мөһим вакыйгада катнашты. Әлеге сәгатькә булганнары безнең күзәтүдә. Мәскәүнең Химкин зиратында тантаналы итеп һәйкәл ачтылар. Ул Бөек Ватан сугышында җиңүгә зур өлеш керткән совет разведчигы якташыбыз Исхак Әхмәров һәм аның хатыны Хелен Лоури истәлегенә. Бу проектны Татарстан финанслый. Чарада катнашырга президент Рөстәм Миңнеханов шәхсән килде. Бүген без бик күренекле татар халкының күренекле җегетенә һәм аның иптәшенә һәйкәл куябыз. Бу вакыйга безнең менә 75 еллык Советлар Союзының җиңүенә һәм безнең республикабызга быел 100 ел. Әлбәттә, менә шундый җегетләр безнең хөрмәтебез өчен, илебез өчен бик күп хезмәт куеп, шушы җиңүләрдә аларның өлеше бик зур. Шиксез дулкынлану хисләрен Әхмәровларның кызы Екатерина Әхмәрова да кичерә. Әтисе белән әнисе истәлеген мәңгеләштерәләр бит. Татарстанга рәхмәте шиксез. Хочу прежде всего поздравить. Мин Татарстанны 100 еллыгы белән котлыйм. Үзем булганым юк, анда булып кайткан танышларым Казанны иң чиста төзек шәһәр диләр. Анда бик тырыш кешеләр яши дип беләм. Сын бронзадан куелган, биеклеге 2 метр ярым. Һәйкәл авторы сынчы Рим Акчурин әйтүенчә, ул уртак эштә ир белән хатынның бер-берсенә ышанычын күрсәтергә тырышкан. Екатерина Исхаковна мне дала из семейного архива. Екатерина ханым миңа гаилә архивыннан материалларны бирде. Фотосурәтләргә карап, мин алар арасындагы җылы мөнәсәбәтләрне чагылдырырга тырыштым. Рөстәм Миңнеханов катнашкан икенче чара Мәскәү Кремле диварлары янында биредә урнашкан билгесез солдат кабере чәчәкләргә күмелде. Ул ватан өчен гомерен кызганмаган барлык сугышчыларның каһарманлык билгесе булып тора. Рөстәм Миңнеханов маршал Жуков һәйкәленә дә чәчәкләр салды. Көннең тагын бер яңалыгы данлыклы Третьяков галереясендә Татарстанның сынлы сәнгать музееның сирәк экспонатларыннан торган күргәзмә ачылды. Ул Тасырның 100 еллыгына багышланган. Бирдә 1920 елдан алып тупланган исемнәре халыкка яхшы таныш авторларның Кандинский, Родченко, Рерих, Ларионов, Гончаровларның картиналары урын алган. Барысы 48 сәнгать әсәре. Күргәзмә 1 ноябрьгә кадәр эшләячәк. Татарстан көннәре зур концерт белән тәмамлана. Мәскәүдән Фәризә Мәҗитова, Динә Газалиева, Александр Ярашов, Матвей Шинкаренко, Марат Закиров, Яңа Гасыр каналы. Япония белән сугышны булдырмый калган татар. Бүген Мәскәүдә танылган разведчик Исхак Әхмәровка һәйкәл ачтылар. Якташыбыз заманында Төркия һәм Кытайда эшләгән. 1942-45 елларда АКШта легаль булмаган резидентураны җитәкләгән. Совет разведкасы тарихында иң уңышлы операцияләрнең берсе дә Исхак Әхмәров исеме белән бәйле. Кем турында иң яшерен татар кешесе диләр.
В Америке есть устоявшееся выражение «шпион из Москвы». Бу сүзләр атаклы разведчик Исхак Әхмәров турындагы документаль фильмнан, аның исеме безнең илдә әле үзе үлгәннән соң да сер итеп саклана. Әмма интернетта, инглиз телендәге сайтларда Әхмәров турында йөзләрчә материал табарга мөмкин. Аларны Юн, Кальберт, Билл Грейнк, Майкл Грин мэр сүзләрен кертеп безләргә кирәк. Шуларны укыгач, Исхак Әхмәровның 2нче Бөтендөнья сугышы чорында иң нәтиҗәле эшләгән разведчик булуына шик калмый дип яза татар дипломаты Юлдыз Халиуллин. Все эти вещи, они говорят о том, что человек, во-первых, сам такой уникальный и воспитывался в такой среде. И мы гордимся этим человеком. Әхмәров кебекләрен яшерен фронт каһарманнары дип атыйлар. Эшләре шыма барса, батырлыгын дөньяга чыгармыйлар. Әхмәров исеме Зорга, Абель, Фильбилар белән бер рәттә йөрсә дә, Исхак әфәнде турында россиялеләр соңрак ишетте. Анда югары дәрәҗә әзерлекле разведчиклар бүтән булмаган дияргә була. Үземә дә чит илләрдә эшләргә туры килгәнлектән шандырып әйтәм. Аның дәрәҗәсендә эшләүчеләр сирәк. Өстәвенә ул легаль булмаган разведка белән шөгыльләнгән. Исхак Әхмәров татар гаиләсеннән берничә айлык чагында әтисез кала. Әнисе аның белән Казанга кайтып китә. Исхак Әхмәровның шәхес буларак формалашуы Казан белән тыгыз бәйләнгән. Монда ул урта белем ала партиягә керә, халык депутатларының Казан советы депутаты итеп сайлана. Бу бинада Исхак Әхмәров 1920-1921 елларда яшәгән. Жуковский урамындагы 4нче йорт фасадында хәзер менә шундый элмә такта тора. Бүген Казан урамнарының берсе разведчик Әхмәров исемен йөртә. Дөрес, бу тирәдә яшәүчеләр аның турында аз белә булып чыкты. Бәлки ул герой, бәлки солдат булгандыр, төгәл әйтә алмыйм. Бөек Ватан сугышында катнашкан дип беләм, эшчәнлеге разведка белән бәйле булган бугай. Казаннан соң югары белем алыр өчен Исхак Әхмәров Мәскәүгә юл тота. Университет тамамлагач Истанбулда генераль консул булып эшли. Гадәттә стажердан бу дәрәҗәгә менәр өчен дистәләрчә еллар кирәк булса, Әхмәров бу юлны 3 елда узган. Аның разведка эшчәнлеге Төркиядә башланган, Кытайда, АКШта дәвам иткән. Япониядә Ирак көнчыгышта сугыш башласа, Советлар Союзына каршы. Советлар Союзын бетереп ташлыйлар. Менә шушындый уйдан чыгып, Исхак Әхмәровның башына шундый план килә. Японнар белән Америка арасында конфликт китереп чыгарга. Әгәр дә японнар белән Америка арасында конфликт килеп чыкса, алар үзара сугыша башлыйлар. Һәм японнар инде безнең илгә каршы, Советлар Союзына каршы сугышырга кирмәскә мөмкиннәр. Исхак Уайт белән очрашуның бөтен нечкәлекләрен берәмтекләп күздән кичерде. Кайда очрашырга, очрашу турында ничек сөйләшергә. Бу Рафис Корбановның Әхмәров романыннан. Япония белән сугышны булдырмый калган татар егете каршында Бериядә көчсез булган дип сөйлиләр. Татарлыгын ул өстен куя. Бездә паспортта барыбызда татар булып язылган дип әйткән иде. Аннан соң белмәм үзгәргәнме юкмы, ансын мин әйтә алмыйм. Менә шул Маргаританың әйтүе буенча ул шулай. 1920 елда Учредительный съезд Советов Татарской ССР. Шушындай съезд булган һәм ул съездда ул кунак буларак катнаша. Разведчикның кызы музейга әтисенең бер чемодан әйберләрен тапшырырга шандырган. Бәлки шуннан соң бу экспонатлар күргәзмә генә түгел, музей ачарга да җитәр. Рәмзилә Гафиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер бүгенге көн каһарманнары турында 4 ай буе коронавируслы пациентларны дәвалаган табиблар гадәти тормышка кайталар. 130 көн буе якыннарын күрмәй тулай тора кунакханәләрдә яши. Сәгатьләр буе җайсыз костюмнарда хезмәт куя. Бүген РКБда урнашкан госпиталь ябылу турында карар чыкты. Рания Абдрахманова табибларны соңгы сменадан каршы алды. Бу роликны без пандемия башланганда ук төшергән идек. Бүген табибларга рәхмәт сүзләрен кара каршы басып әйтә алдык. Дорогие наши врачи и медсестры, мы хотим сказать вам большое спасибо и примите от нас эти белые цветы как символ чистоты, благородности. Үз-үзегезне аямыйча күрсәткән хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Аларның һәрберсе пандемия чорында шәхси тормышын, гаиләсен читкә куеп эшкә чума. Мария Ульянова Елышлы аурулар вакытлыча госпиталендә өлкән шәфкать туташы булып эшләгән. Я организовывала работу среднего и младшего медицинского персонала. Минем вазифа пациентлар белән тәүлекне 24 сәгате буе аралашучы персоналның эшен оештыру иде. Кызыл зонага да керергә туры килде. Тик курку хиссенә бирелергә вакыт та мөмкинлек тә булмады. Пациент өчен, хезмәткәрләр өчен җаваплылык тойдым. 10 апреля ул көнне хәтерлим. Ковидлы пациентлар белән эшли башлаган көнен Роза Чернова бүгенгедәй хәтерли. Куркытты. Беренче вакыт, естественно, куркыта, потому что беренче опыт в плане костюманда, нинди пациент и бөтен всемирный ишеткәч, нинди куркыныч авыру икәнне булганда,
бик куркытты, үзебез ничек яшәп чыгарбыз микән бу вакытны дип бик куркытты, конечно. 3,5 месяца, в принципе, мы с ними общались по телефону. Балалар белән телефоннан гына сөйләшү 4 ай буе эштән өйгә түгел, ә махсус изоляцияләнгән торакка кайту пандемия чорында нәрсә генә кичерергә туры килми. Наконец-то можно будет через неделю-две в семью вернуться. Ниһаять, бер-ике атнадан гаиләмә кайтачакмын. Яраткан эшемне башкара алачакмын. Мин үзем хирург. Мине дә хезмәткәрләремне дә аннан алып вакытлыча госпитальгә күчергән иделәр. Шуңа шатланабыз. Ниһаять, барсы да бетте. Һәм бүген исә вакытлыча госпиталь дигән язуны РКБ ишекләреннән алдылар. Все. Теперь мы возвращаемся в ближайшее время к нормальной жизни. Республика клиник хастаханәсендәге вакытлыча госпиталь менә шушы ишекләр артында иде. Күргәнегезчә, алар әлегәчә ябык һәм хәтта ярыкларын да ябыштырганнар. Эш шунда, биредә әле ковидлы пациентлар ята һәм аларның сыңгысын дәвалап чыгарганнан соң гына ишекләрне кабат ачачаклар. Хастахана гадәти режимда тулы кешенә шушы атнада гына эшкә тотыначак. Инде бу атнадан барлык юнәлешләр буенча да консультация ярдәмен авыруларга оештырабыз. Безнең стационар отделениеларына да госпитализация бу атнадан башлап җибәрәбез. Ел ахырына кадәр планлы операцияләрнең барысын да башкарып чыгарга кирәк булгач, сырхауханәләрдә өстәмә сменалар эшләр дип планлаштырыла. Шуңа пандемия кимесә дә медицина белгечләрен тагын да зур эш көтә. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда яшәүчеләрнең коронавируска иммунитеты югары булып чыккан, без иң көчле 7 төбәк исемлегенә эләккәнбез. Искәртеп узык, Роспотребнадзор коронавируска каршы торучы тәнчекләрне тикшергәннән соң кан биргән һәр 3нче кешедә иммунитет булуын ачыклады. Илдә тагын шундый 6 төбәк теркәлгән: Мәскәү, Санкт-Петербург, Астрхан, Мәскәү өлкәсе, Ленинград һәм Түбән өлкәләре. Узган тәүлектә Татарстанда тагын 30 кешегә коронавирус диагнозы куелды. 6 кеше хастаханәдә, калганнары өйдә дәвалана. Республикада коронавирус пандемиясе башланганнан бирле аны йоктыручылар 6100-дән артып китте. 5000-гә якын кеше савыккан. Без башка яңалыкларга күчәбез. Татарстаннан төзекләндерергә дип Вологдага җибәрелгән мәчет белән чиркәү үзебезгә кире кайтарылды. Алар 1 ел дәвамында яңартылырга, мәчет гомумән авылга кайтарылып җыелырга тиеш була. Татарстанның дәүләт комитетында әйтүләренчә, реставратор килешүнең шартларын һәм вакытын үтәмәгән. Кама тамагыннан алып кителгән агач чиркәүнең кайбер өлешләре чири башлаган. Тарихи әһәмияткә ия мәчет белән чиркәүне нинди язмыш көтә? Айзат Шаймарданов. Бүген мәчет белән чиркәү сүтелгән хәлдә Сакурый бистәсендәге сәнәгать паркында саклана. Шушы көннәрдә соңгы бүрәнәләрне Вологдадан алып кайттылар. Бүген безнең белгечләр әйтүенчә, мәчетнең тарихи бураларына зыян килгән. В связи с тем, что они хранились ненадлежащим образом, они поросли фактически мхом, водорослями, где-то есть уже поражение грибницей. 2017 елда Татарстан мәдәният министрлыгы мәчет һәм чиркәүне реставрациялау проектына заказ бирә. Узган ел Балык бистәсе районының Олы Елга авылындагы 1879 елгы тарихи мәчетне һәм Кама тамагыннан 18 гасырга караган чиркәүне төзекләндерүгә Вологда өлкәсенең архитекторы Александр Попов алына. Авылда мәчетне сүткәндә елап калган әбиләрнең күз яшы урынсыз булмаган күрәсең. Бу кадерле безгә сүтмичә генә, нужали шушында куярга булмыйдыр иманы. Мәчетне торгызыр өчен Татарстан дини нәзарәте 20 миллион сум бүлеп бирә, ләкин быелның февралендә архитектор Александр Попов акча җитмәвен белдерә һәм төзекләндерү вакытын 1 елга диярлек кичектерә. Безнең яктан бернинди кимчелекләр дә булмады. Киресенчә, Попов бирелгән акчага отчет документация бирә алмады. Эшнең бәясен 2 тапкыр 50 миллионга хәтле күтәрде и срокларын үзгәртте. Ул чакта Татарстан Вологда архитектора тәкъдим иткән бәягә килешә. Рөстәм Миннеханов бу мәсьәләне хәл итүгә шәхсән кушылып, май аенда архитектор Александр Попов белән онлайн аралашкан иде. Ул көнне мәчетне Попов командасы эшләп бетерә, ә чиркәүне Татарстан осталары дәвам итәчәк дип планлаштырылды. Әмма хәзер килешү тулысынча өзелде. Әлегә мәчетнең дивар өлеше генә әзер, ул яңартылган буралардан да ачык күренеп тора. Ә инде мәчетнең монарасы, түбәсе һәм ичке эшләнеше буенча бернинди эшләрдә эшләнмәгән. Мәчет 50%-ка әзер булса, чиркәү бинасы ничек Вологдага җибәрелгән булса, ел буе да шулай яткан. Хәзер ул да Татарстанга кайтарылды. Часть средств, которые он освоил, это Ул без биргән акчаларны тотты, ләкин бернинди хисапта бирмәде. Гыйнвар аеннан бирле сораулар бирдек, ләкин җавапларны ишетмәдек. Хәзер чиркәү дә, мәчет тә Татарстанда төзекләндереләчәк. Первое, здесь непосредственно будем вести.
Birinчидән без көндәлек тәртиптә объектларны контрольдә тотачакбыз. Инде язын мәчеттә эшләр тәмамланыр дип уйлыйбыз. Чиркәү әлеге проект төзү дәрәҗәсендә генә. Бу эшкә подрядчы оешма итеп Казан Кремлен төзекләндерүдә катнашкан ширкәтне тәкъдим иттеләр. Основной каркас мечети. Мәчетнең төп каркасы эшләнгән булуын исәпкә алсак, аны кире җыячакбыз. Кайбер элементлар буенча комитет белән эшләрбез. Архитектор Александр Попов билгесез кешеләр Ширкәү мәчетен алып китте дип хокук органнарына дәгъва белдергән. Нәтиҗәдә хәзер республиканың мәдәни мирасын саклау комитеты Поповтан башкарылган эш күләме буенча тулы хисап бирүне көтә. Без бу мәсьәләне башыннан алып күзәтеп барабыз һәм алга таба да игътибарда тотачакбыз. Лаеш районыннан Айзат Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Ызак вакыт ташланды хәлдә булган Алафузов театрын хәзер яшьләр үз итәчәк. Ремонт тәмамлангач, тарихи бинага Созвездие йылдызлык фестивале күченәчәк. Узган ел башлаган эшләр тәмамланып килә. 19 гасырда төзелгән хәзерге мәдәни мирас объекты тулысынча яңартылды. Йортның тарихи чалымнарын ничек саклап калалар монда? Өрәк яши дигән сүзгә артистлар ышанамы? Илгиз Шакуров белеп кайтты. Яңа сәхнәгә менеп җырлау аеруча дулкынландыра. Режиссер Марина Ясельскаяның Алафузов театрына төзекләндерү эшләреннән соң беренче килүе. 19 гасырда сәүдәгәр Иван Алафузов салдырган бинада реставрация эшләре узган ел башланган иде. Хәзер монда яшьләр өчен арт-резиденция эшләячәк. Бу Созвездие йылдызлык фестиваленнән үсеп чыккан сәләтле яшьләр өчен иҗади мәйдан булачак. Күңелләр хисләр белән тула, һәрбер адым белән атлап, бу театрның безнең икәненә ышанып, монда яшәү безне күз алдына китереп, без горурланабыз, сокланабыз һәм бик бәхетле. Бинаның яңа тарихы аны тулысынча яңартудан башлана. Алафузов театрын реставрацияләүне Рөстәм Миңнеханов та хуплаган иде. Татарстан президенты сәләтле яшьләргә ярдәм итәргә һәм креатив мәйданчыклар булдырырга кирәк дип саный. Театрның тарихи чалымнарын саклап калуда бурыч итеп куела. Заманча җиһазларны иске бинага урнаштыру җиңел булмады дип төзүчеләр. Хәзер залдагы 330 утыргычны идән астына яшереп була. Оркестр шыкырыда күтәрелеп, сәхнә белән тигезләшә торган. Здесь планируется резиденция белән бер генә кеше идарә итмәячәк. Үз эшенең осталары булган белгечләрне чакырып, сәнгать советы төзибез. Яшьләр белән алар эшләячәк. Алафузов театры бик күп серләрдә саклый. Дөрес булса, шундый риваять бар. Имеш театр бинасында өрәк яши. Әмма хуҗалар бу мәсьәләне хәл итү җаен тапкан инде. Если привидения хорошие, мы с ними подружимся. Арт-резиденциядә йылдызлык яшьләр генә түгел, бөтен республикадан егет-кызлар иҗат итәр дигән өмет бар. Район үзәкләреннән килеп концерт куярга, заманча студиядә җыр яздырырга да була монда. Танылган иҗат коллективлары яшьләр өчен Татарстандагы беренче опера студиясе дә ачылачак. Эта площадка в каком-то смысле уникальна. Бу мәйданчыкны мин уникаль дип атар идем. Еш кына Созвездие йылдызлык фестивалендә җиңгәннән соң яшьләр алга таба нишләргә дигән сорау алдында кала. Биредә алар дөнья күләм дәрәҗәдәге иҗади проектлар эшли алачак. Йылдызлык арт-резиденциясен ачу тантанасы 27 августка билгеләнгән. Илгиз Шакуров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Казанда Аурус вертолетларын ничек җыялар? Дәрәҗәле боргалаклар турында Реальное время интернет газетасында укыгыз. Фатир алыр өчен ярты миллион сумны эшләгән урыннан бушлай бирәләр. Бүген әнә шундый шартларда Әлмәтнең 154 нефтче гаиләсе фатирлы булды. Яңа микрорайонда соципотека буенча төзелгән йортны кулланылышка тапшырдылар. Аларны котларга премьер-министр Алексей Песошин килде. Әлмәттә тагын нинди вакыйгаларны еллар буе көткәннәр? Филүзә Хәмидуллина. Здесь мы планируем поставить шкаф. Вахитовлар бүген яңа микрорайонда 2 бүлмәле зур фатир алды. Үзләренеке. Мы снимали квартиру пару лет. Без күп еллар фатир арендалап тордык. Менә бәхет елмайды. Безнең чират җитеп, быел фатирлы да булдык. Леонтьевой Серафиме Павловне. Бүген бу йортка тагын 153 гаилә күченә. Ашкышларны аларга премьер-министр Алексей Песошин тапшырды. Күбесе нефтчеләр. Фатир өчен беренче кертемгә акчаны Татнефть бирә. Бала туса тагын 200 мең сум чигерелә. Күп катлы йортны 2 ел эчендә төзиләр. Янәшәдә генә менә шушындый балалар мәйданчыгы да салып куялар. Заманча атынгычлар, аттракционнар, яшь гаиләләр өчен барлык шартлар да тудырылган. Хәтта янәшәдә генә балалар бакчасы да салып куйганнар. Ул шушы көннәрдә үзенең ишекләрен ачарга тиеш. Планы по республике достаточно серьезные. Мы столько никогда не строили. Почти 3 миллиона квадратных метров жилой площади намерены сдать и далее наращивать объемы. Шәһәр зурая, халык саны арта. 1970 елга чистарту корылмалар да искергән була. Аларны 2 ел элек төзекләндерә башлыйлар. Бүген премьерга күрсәттеләр. Яңа корылма шәһәрдәге начар исне киметәчәк. В последнее время его не меньше.
меньше. Было много. Ништейсің, терезелерін ябабыз, отырабыз. Шығып ісіне бізде тағы вайнайды, опять жауып қоябыз. Құрылма үшін 1 миллиард 400 миллион сумны федераль бюджеттан бөліп берелер. Эш ел ахырына төгілләнергә тиеш. Әмінісі әлмәт үзәк хастаханасы 1975 елдан берлі стационар бір тапқырда түзікләндірілмәгән. Планда капиталь ремонт қына түгел, әйенәшәдә айырым бір дәвалау корпусы түзу. Операция ясаубылығы, реанимация, текшеру залы барысы да бір урында булачак. Построив новое здание, отремонтировав Яңа бина салып, булганын капиталь төзекләндереп, аларны берләштерсәк, без теләсә кайсы пандемиягә әзер булачакбыз. Әгәр проект министрлыкта хуплау тапса, республиканың 560 мең кешесе биредә заманча медицина ярдәме ала алачак. И примыкать будет к этому нашему зданию хирургический корпус. Әбу балалар хастаханәсенә терәлеп төзелгән яңа хирургия корпусы. 1 ел элек башлаганнар быел көзгә пациентларны кабул итәргә җыеналар. Әлмәт өчен бик кирәк бу корпус хирургия бүлеге юк безнең Әлмәттә. Балалар больницасы 73 елдан бирле шушы дәрәҗәдә эшли. Төзелеш өчен 144 миллион сум республика бюджетыннан бүленеп бирелгән. Кадрлар проблемасын да хәл иткәннәр. 2 хирург эшкә кайткан. Алексей Песошин белдергәнчә, икътисади кыенлыкка карамастан, барлык республика программалары һәм илкүләм проектлар вакытында үтәләчәк. Әлмәттән Фируза Хмидуллин, Эрик Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Пандемия чорында эшмәкәрләргә ярдәм итү өчен Татарстан 1 миллиард 700 миллион сум акча бүлеп бирә. Алар түбән процентлы кредит, займнар кече һәм урта бизнеска субсидияләргә юнәлтелә. Бүген билгеле булганча, пандемия белән бәйле чикләүләр кимесә дә, бу ярдәм чаралары гамәлдән чыкмый. Татарстанда алар 30дан артык. Бизнес пандемиягә кадәрге халәтенә әйләнеп кайтырга мөмкинме? Алия Хайретдинова. Бу Яшел Үзәннең беренче лицей ашханасы. Менә бу мишләр, плитәләр инде 5 ай буе эшләми. Әмма мондагы коллективны тулысынча саклап калалар һәм барысына да эшмәкәрләрне яклау программалары булыша. Яшел Үзәндә укучыларның туклануы өчен аерым оешма җавап бирә. Алар шәһәрнең 13 мәктәбенә хезмәт күрсәтә. Коллективта 113 кеше, берсендә җибәрмиләр. Апрель өчен, май өчен безнең каждый работника бирделәр субсидия 12,130 сум. Эшләмәгәч 12,000 барбар минимальный зарплата алдылар. Июль айында алар тагын бер субсидия ала. Пандемия чорында ковидка каршы профилактика чараларына дип һәр эшчегә 6,5 сум исәбеннән акча күчерелә. Пандемия чорында шаулы транспорт оешмасы да кыен хәлдә калган. Монда 50 кеше эшли. Хезмәт хакына акча җитмәгәнлектән банкларга мөрәҗәгать итәләр. Әмма уңай җавап булмый. Шул чакта республикада эшмәкәрләргә каралган түбән процентлы микрозайм ярдәм итә. Процесс оформления документов был. Кирәкле кәгазьләр җыюы да озакка сузылмады. Документларны бер каяда бармыйча электрон почта аша гына җибәрдек. Бүген республикада 150 мең эшмәкәр бар. 4 айда алар өчен 30лап дәүләт ярдәме чарасы эшләде. Әйтик, һәр 3нче эшмәкәр салым түләми торган, һәр 4нчесе субсидия алган. Моңа федераль бюджеттан 2 миллиард 600 миллион сум акча бүленгән. 2% кредит бик востребованный булды инде безнең. Без банклар белән чарашып, эшмәкәрләр белән чарашып, бергә сөйләшеп, ничек ул кредитларны аларга, нинди анда кирәк документлар әзерләргә, нинди сораулар да бар безнең. Бөтен вопросларны бергә карап, актив эшләделәр. Үз мәшгульләр дә җитди ярдәм ала. Бүген республикада алар 75 мең. Узган елгы салымнарын кайтаралар. Фәрит Габделганиев сүзләренчә, 4 ай эчендә кайнар линиягә 13 мең кеше мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта мондый сорауларның саны бик азайды. Ләкин хәзер инде менә безнең эшкуарлар, сырлар нинди хөкүмәттән, нинди институт развитиеләрдән инде ярдәм алырга мөмкин икәнлеген. Эшмәкәрләрнең бер өлеше федераль ярдәм исемлегенә эләкми, андыйларга республикада каралган мөмкинлекне тәкъдим итәләр. Ул чакта аларны президент Рөстәм Миңнеханов раслый. Бездә быел ташламалы микрозаймнар, кредитлар, субсидияләр өчен 1 миллиард 700 миллион сум бүленгән. Алия Хайретдинова, Вадим Илларионов, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Тасыр әләме бүген Мөслимгә барып җитте. Шулай ук яшьләр вакыты акциясендә катнашучылар да бүген әлеге районда. Байракны алар белән бергә каршы алдылар. Бу әлемнең 23нче тукталышы. Аңа район гербы чигелгән тамга беркетелә. Бүген әлемне Лениногорск шәһәрендә дә каршыладылар. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән имин булыгыз.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүлеккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Ознакайда иртәнге кояшлы һаваны болытлы көн алыштыра. Температура +13 градус. Салкын атмосфера тәэсирендә республикабызда температура тагын 1 градуска төшә. Кайбер районнарда явым-төшемнәр көтелә. Төнья көн чыгышта сүрән көн саклана. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзилә, Менделеевскның кайбер районнарында көн дәвамында вак яңгыр явып торачак. Ял көннәрендә антициклон тәэсирендә көн аяза, температура күтәрелә башлый дип фаразлый синоптиклар. Төнья көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта һава шартлары үзгәрми диярлек, шулай ук болытлы һава саклана. Көнья көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртәнге сәгатьләрдә аяз көн сөендерсә дә, көндез сүрән булачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук явым-төшемнәр көтелми, 14 градус җылы. Халык сынамышларына ышансак, агачларның яфраклары аскы өлешеннән саргая башласа, көз озакка сузылыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Республика халкының күп акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. Август аеның 1-сеннән 31-на кадәр Икона, Аптека от склада, Бережная аптекларында покупай выгодно акциясе дәвам итә. Сәламәтлегегезгә игътибарлы булсагыз иде. Покупай выгодно в аптеках Икона, аптеках от склада и бережных аптеках. Нурофен Экспресс 219 рублей, Тантум Верде 259 рублей, Троксивазин 349 рублей. Покупай выгодно в аптеках Икона, аптеках от склада и бережных аптеках. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологиялар кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авыр төбедә хәрәкәтләнү җиңелләшә. Доктор Ост федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Казанда явым-төшемнәр көтелми, 18 градуска кадәр җылы. Төнья көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 750 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 59%. Җирнең магнит кара тыныч. Акбарс домнан фатирлар ипотека аена 6500 сумнан. Без кайда, егез шунда. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 295-77-77 телефоны буенча, яисә akbars-dom.ru сайтында. Учись в Казани, живи с Акбарсдом. Квартиры в ипотеку от 6500 рублей в месяц. Звони 295 77 77.